TMTV'de Hayriye Marakonu devam etti. Hayırlı gün dip qabatında şəbi sizge. Ham studiyanın şirattағы qonaqların qızlarını men indi sizge təqdim etərgə əzir. Bugün bizning studiyamızda populyar jurchi ham Ani Gülnaz Sultanova ham aның qızı Ameli. İsənmisiz? İsənmisiz. Gülnazға qarab endi ko'pgina tomoshlachilar balki aның 3 bola anisi ekanini әлі bilib də bitirmeydir. Şuna görə Gülnaz sana birinchi so'rov. Sen Ani da jurchi da senin için birinchi o'rinda oilami, ijodmi? Benim birinchi o'rinda endi oila. Men balalarımni o'zimnikin bek yaratam. Алар белән гурурланам. Һәм ирем инде минем эшли. Һәм инде иҗатымны ташламыйм. Мин хыялланам иҗатым белән. Иҗат сиңа тагын да күп кеше истәлеге балаларны яратыргаймы? Әйе. Гөлназ, менә сезнең кыз бала тәрбияле тәҗрибәгез бармы? Амели үсеп килә һәм Амели артыннан бер варатлы туган ике ир балагыз бар. Ничек уйлыйсыз, менә кызлар тәрбияләү белән малайлар тәрбияләү арасында аерма бармы? Мин уйлап торам, һәр балага индивидуаль подход кирәк. Чөнки инде хылыктан да тора, хылыгыннан тора, аннары инде үзем инде яшьлегемнән дә тора. Белмим инде, мин уйлап тормадым аның турында. Мин инде бөтенесен bir türlü yaratам, миңа инде һәм миңа инде бала инде бар бала, кыз да, малай да. Игътибар барсына да кирәк, мәхәббәт барсына да кирәк. Әйе, шул. Менә Гөлназ, сез 3 баланы истәйсез, шул ук вакытта бит әле шибәр нәзакәтле хатын-кыз да. Быел узган TMTV премиясында сез иң стильле хатын-кыз җырчы номинациясендә җиңеп чыктыгыз. Һәм гомумән хатын-кызны күп балалы хатын-кызның әле үзен шундый тәртиптә тотуы, шибәр булуы үзе бер сәнгать. Һәм менә үзеңә вакытны ничек табасың? Андый сүзләргә бик зур рәхмәт. Мин үземне стиль җырчы ничек әйтеп дип санамыйм мин үземне стиль җырчы инде. Иң стильле дип уйламыйсың син? Юк, уйламыйм. Синең стильлерәк хатын-кызлар бар дип саныйсыңмы? Эстрадада? Әйе. Мин безнең татар эстрадасында бар инде стиль җырчылар. Барыбер рәхмәт сезгә андый премияларга. Мин ничек уйлап торам? Хатын-кыз үзенә яратырга тиеш. Вакытны табырга барыбер кирәк. Бала да җыклаганда мин үземчә маскаларда ясыйм. Яшермим, мин косметологларга йөрим. Хәзер инде яшьләр дә бара, фитнесларга йөрим. Үземне карыйм мин. Аллага шөкер, үземне карыйм. Мин уйлап торам, хатын-кыз анарга ничә яшьтә булырга булса да, ул үзенә карарга тиеш. Үзенә яратырга тиеш. Чөнки ирләр алар матурлыкны яраталар, барыбер. Яраталар алар. Нәрсәдә әйтсәләр дә алар барыбер матур хатын-кызларга карыйлар. Менә хәзер Гөлназ бик каты модага кирип китте бит инде. Кашларны ясау, иреннәрне кабарту, күкрәкләрне формасын матурландырып җибәрүме? Син менә ничек карыйсың мондый ситуацияларга? Мин андый ситуацияларга нормаль карыйм. Чөнки хәзер инде 21-нче гасырда һәр артист, һәр җырчы барыбер сәхнәдә матур күренергә тиеш. Әмма синең үзеңә әйткәннәре бармы? Син пластика ясатканың бармы Гөлназ дип? Иреннәремне кабартканмын. Андый ситуациялар булды. Чынлап әйтәм, мин иреннәремне ясамадым. Чөнки минем 3 бала күтәргән артта, минем иреннәрем үземнең кабарды, табигать, чынлап әйтәм. Ләкин мин косметологларга йөрим, чынлап әйтәм, яшермим мин, минем яшьләр бара, барыбер үземчә маскаларда ясыйм иде.
Хатын кызга тагын жыкларга күп кирәк. Жыкласа, аның да күзләр әйбәт күренә. Җиршыклар кими. Әйе. Мин пластикларга да әйбәт, нормаль. Тыныч карыйсың. Тыныч карыйм, тыныч карыйм. Әмдә үзең ясатыр идең Гөлназ. Ну, вакыт килсә, кирәк булса, мин ясыйм. Курыкмыйсың. Куркам андый әйберләргә куркам инде, но хатын кыз матур булырга тиеш. Бөтенесе бит ясыйлар. Мадонна үзенә карый, Бейонслар, Рианналар. Ә без бит инде Европадан калышмыйбыз, без бит инде Мәскәүдән калышмыйбыз. Матур буласы килә. Матур буласы килә инде безнең. Нәрсә эшлисең инде? Нәрсә косметология безнең инде революция, алга бара инде. Хәзер бөтен әйбере бар. Хәзер инде пластик, безнең бит пластика хәзер скальплар инде пычаклар белән ясамый, кисмиләр. Хәзер бит инъекциялар ясыйлар, андый лазерлар да бар, ультразвуклар бар. Нишләп ясамаска, показаниялар булмаса инде. Дөрестлеген мин тынычлап, тыныч карыйм. Һәркемнең үз фикере, әлбәттә, моңа карата. Хәзер менә матурлыктан яңадан гаиләгә әйләнеп кайтсак, Амелия хакында сорау бирәсе килә. Менә син Амелия белән еш кына сәхнәдә күренәсең. Кирәк түгел сагыш клибыгыз име шактый гына топ клип кит парадында име лидерлар рәтендә торды. Ничек уйлыйсың, менә бу Амелияның инде сәхнәгә тәүге адымнар ясавы, аның сәхнәгә иҗат кешесе булырга әзерләнүе түгелме? Кызым минем белән җырлар дип уйланмадым да. Ну, аның бит үзенең теләге бар. Ул инде музыкаль мәктәпне бетерә бу елда. Үзе теләгәч җырласын. Минемчә инде исәнлек, саулык, бәхетле булсын гына. Үзенә нинди дә эш булса, Сайлысын әле вакыт күрсәтер. Күрсәтер, алар бит бәләкәйдә күбесе стюардессалар, җырларга, актрисалар телиләр. Мин дә үзем, мин инде син кем буларак хыялландың менә бала чагыңда? Артист буларак. Сәхнәдә җырлап. Амелия, син кем буларак хыялланасың? Инде көн саен минем то стюардесса, то голливудская актриса мин булам. Хыяллар инде үзгәреп тора. Үзгәреп тора. Сайласын, карасын, нинди дә булы, ул инде минем иҗади кеше. Мин инде карыйм, ул иҗади кеше. Ул математик түгел, историк та түгел, ул иҗади, технарь да түгел, ул иҗади кеше минем кебек. Хыялларга бирелергә ярата. Романтик. Ул шөпшен хатын кыз булып килә. Шөпшен геннары минем күшкән. Менә әйтеп үткәнемчә, инде син ТМТV премиясында иң стильле җырчы дип табылдың, гәрчә үзеңне алай дип санамасаң да, менә зауык, стиль төшенчәсе сиңа кемнән күчкән дип саныйсың? Мин инде уйлап торам, әнидән, инде хәзер бит инде без телевизорларны карыйбыз, журналларны карыйбыз, аннан күреп инде үземчә тырышам. Әниге шулай ук нәзакәтле, матур, моддан калышмый. Әнием минем, ул һәр вакыт мин шаккатам, ул кешеләрдә дә, кунакта да, ул һәр вакыт самолетта да ул кызны ала, иреннәренә буй. Миңа барыбер инде. Кай вакытта мин инде макияжны да ясамыйм. Унутам. Әнием минем, аның бар инде андый гадәте, ул үзенә карый бик тә карый үзенә. Безнең ВКонтакте официаль төркеме бездә игълан ителгән конкурска килгән номерлар монда салынды һәм әлеге номерларны ачып, нинди номер икәнен син миңа әйтерсең, мин әлеге номер астында нинди уенчы һәм нинди бүләкләр отуын шулай ук әйтербен. Әйдә, Амелия, синең җиңел кулыңнан башлыйк.
әйләндерәсең һәм ачып аласың. Иң беренче бүләк итеп безнең партнерыбыз, төп партнерыбыз Татарстан китап нәшриятыннан булган менә әлеге матур китапларны уйнатырбыз. Димәк, Амелия, рәхим ит. Кемгә китаплар? Ага. Так. Бик ныклап ябып куйганнар. 15-нче сан. 15-нче сан. 15-нче сан астында безнең Рәфкать Җәләлетдинов дигән катнашучы язып калдырган. Рәфкать, килегез, әлеге китапларны алып китегез. Алар сезнеке, без сезне көтеп калабыз. Әйдә, Амелия. Дәвам ит. Тагын. Киләсе бүләгебез безнең Әкият Курчак театрына 2 кешелек чакыру билеты. Амелия. 30. 30-нчы номер. 30-нчы номер астында. 30-нчы номер димәк. 30-нчы номер астында безнең Айнур Гайнанов дигән группабызның катнашучысы. Айнур, сезгә Әкият Курчак театрына 2 кешелек чакыру билеты. Аларны да сез бездән килеп алып китәгез. Так, күчәбез 3-нче бүләккә. Ул безнең шулай ук партнерыбыз Мир кинотеатрыннан 2 кешелек чакыру билеты. Кинога билетларны кемгә буласын? Амелия безгә хәзер әйтер. Так. 17-нче номер. 17-нче номер һәм 17-нче номер астында безнең Алинә Гаримуллина дигән катнашучыбыз. Алинә, кинога билетлар сезне шулай ук көтә. Һәм күреп торам, әлеге көн өчен Гөлназ сезнең гаиләдән килгән бүләк бар. Амелия, күрсәтәсеңме? Аю, андый. Менә шундый аю. ак йомшак аю. Минем открыткам. Открытка белән һәм Гөлназның изге теләкләре белән әлеге аю автографы белән. Открытка. Әйдә. Амелия, әйдә. Гөлназ Ашабыз һәм анда 25-нче номер. 25-нче номер күренә һәм 25-нче номер астында безнең Ринат Ганиев дигән катнашучы. Ринат, Гөлназның теләкләре һәм әлеге ак аю сезнең гаиләгезгә китә. Аны шулай ук безнең студиядан килеп алуыгызны сорыйбыз. Рәхмәт, Амелия, ярдәмең өчен. Рәхмәт әлеге марафонга килгәнегез өчен, кадерле Сезгә бик кунаклар. зур рәхмәт сезгә. Әлеге көннең инде традициясе барлыкка килде. Без Наз Хайрия фондына һәр килгән кунак белән SMS юллыйбыз. Һәм әлеге SMS-ны дуслар 34 номерына сез дә җибәрә аласыз. Әйдәгез, Гөлназ, бергәләп әлеге эшне без дә башкарыйк. 34 кыска номерына БФ Наз бергә кушып язабыз. БФ ул благотворительный фонд дигәнне аңлатаймы? Һәм язабыз үзебезнең күпме акча күчерергә әзер булуыбызны. Мәсәлән, 200 сум булсын дип яздык һәм җибәрдек. Әлеге SMS-ны җибәргәннән соң сезгә җавап булып килә раслау өчен SMS. Килдеме? Һәм SMS-та күрсәтелгән номерны шулай ук җибәрәсез җавап итеп. Һәм менә изге эшне без инде бергәләп башкардык дисәк тә була. Для подтверждения платежа отправьте ответный смс с любым текстом. Әйе, мәсәлән, бер санын куясыз да җибәрәсез. Цифра 1. Цифра 1. Җибәрдек. Бик гади, барысы да тамашачылар, сез дә әлеге эшне безнең белән эшли аласыз көн дәвамында. Әлеге акчадан инде беребез дә безнең хәерчеләнмәс, ләкин без балаларның иң матур балачак хатирәсен бергәләп ясый алабыз. Һәм әлеге көннең истәлеге итеп без Амелияга һәм аның энекәшләренә Татарстан китап нәшриятыннан әлеге матур китапларны бүләк итәбез һәм китапка мәхәббәт сезнең гаиләгезгә сүрелмәсен дигән теләктә калабыз. Шактый күп китаплар салганнар. Рәхмәт сезгә, кадерле кунаклар. Кунакларны озаткан арада без әйдәгез Амелия һәм Гөлназ Солтанова башкаруында кирәк түгел сагыш дип исемләнгән клипны бергәләп карыйк.